Югалганнар. Ярдәм итегез. Берәр кем булышыгыз. Берәр кем булышыгыз монда. Берәр кем булышыгыз. Я Аллам. Вол! Вол! Түтүннән ераграк торыгыз, монда торыгыз. Ярдәм итегез, ярдәм итегез. Берәр кем булышыгыз. Аягым. Эй, әйдә монда, булыш миңа. Син әйдә, әйдә монда, булыш миңа. 3-тән башлыйк. 1, 2, 3. Ярдәм итегез. Зинһар, булышыгыз. Ярдәм итегез. Зинһар, булышыгыз. Аны алып китегез. Этәргеч янынан алып китегез. Аны алып китегез. Ярдәм итегез. Зинһар, булышыгыз. Минем тулгак башланды. Ничәнче айдасыз? 58-нче. Нинди ешлык белән була?